язылған, оқый алмайым, күзләремдә нәрсә яшь тама. Не булды күңел әйләнмәй, бер күз әйтерсең. Ни эшләнем мин әйтсе Ходай, кайда минем көсем? Мин бит сине генә хыян, үлеп һагынам. Бик синең исемеңә табынам, хыял менән өнемдә, аелмайган төнемдә. Көтеп алыр кешем текин генә, кешем текин генә, кешем текин генә. Ирендәреңдә бүтәндә рубә, төндәрен башка кулдар гыя. Күңел кәең минем янымда, ирекдән белеп кыя. Сәламемде yetkерергә, нигә хулаганмын? Яндарыңда хайрап торыр, тошта булмаганмын. Мин бит сине генә хыян, үлеп һагынам. Тик синең исемеңә табынам, хыял менән төнемдә, аелмайган төнемдә. Көтеп алыр кешем текин генә, бик синең менән генә, хыялдарда гел бергә. Йөрдәргә калырбыз гомергә, бер синең менән генә, йохандарга узырга. Йолдызларда калырга мәңгегә. Күйеү безне эзләп йөрий, күптән адашып. Ике йөрәк бергә тибә, булмай кавышып. Мин бит сине генә хыян, үлеп һагынам. Тик синең исемеңә табынам, хыял менән төнемдә, аелмайган төнемдә. Көтеп алыр кешем текин генә, бик синең менән генә, хыялдарда гел бергә. Йөрдәргә калырбыз гомергә, бер синең менән генә, йохандарга узырга. Йолдызларда калырга мәңгегә. РК Сиражетдинова.